الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Assalamu alaikum ғазиз din qardaşlarımız. Süyüklü Peygamberimizin toğrı dört halifesi Abu Bakr, Ömer, Osman hem Ali bilen tanışıp gitkenden soň yana bir halifege toqtalıp, onun bilen de tanışmasak, bu gadil bulmaz. Hem biz de köp narsani yoğaltırбыз dep oylayım. Bir vaqt tünle bilen Halife Ömer гадәтенчә шәһәрдәге тәртипне карап йөргәндә, аның аяклары арып, ул bir өй каршына утыра. Кинәт өй ишеннән bir ананың кызы белән булган сөйләшүе ишетелә. Анасы: "Кызым, сөткә су кушырга онытма", дип әйтә. Кызы: "Әнием, әле бүген генә Гомәрнең сөтегезгә су кушмагыз дигән әмерен ишетмәдеңмени?" ди. Әнисе: "Монда бит сине, кызым, Гомәр дә, аның ярдәмчеләре дә күрми", ди. Шул вакыт кыз кешеләр каршында Гомәргә буйсынып, ялгызым калганда аңа итагатьсез булмам, дип җавап бирә. Кызның бу сүзләрен ишеткәч, Гомәр янәшәсендә утырган улына: "Син бу өйне берәр билге белән билгеләп куй һәм аның урынын исеңдә калдыр", дип әйтә. Икенче көнне Гомәр ул өйгә үзенең бер кешесен җибәреп, аңа ул кыз турында белешергә куша. Кызның кияүдә булмавын һәм әнисе белән генә яшәвен белгәч, Гомәр шундук үзенең бөтен улларын җыя һәм кайсыгызның өйләнәсе килә, дип әйтә. Гасим исемле улы үзенең теләген белдергәч, алар ул кызның өенә барып, әнисеннән кулын сорыйлар. Шулай итеп, аларның никахлары була. Ул никахтан Гомәрнең оныгы Ләйлә туа. Ләйлә үсеп җиткәч, аның кулын Мисыр әмире булган Габдел-Газиз исемле кеше килеп сорый. Аның шанычлы һәм иманлы кеше икәнен белгәч, атасы Гасим кызы Ләйләне аңа кияүгә бирә. Шулай итеп, Габдел-Газиз белән Ләйләнең уллары туа һәм алар аның бабасы хөрмәтенә аңа Гомәр дип исем кушалар. Гомәр ибн Габдел-Газиз. Бу кеше хакында күп кенә ислам галимнәре 5нче тугры халифа дип әйттеләр. Ул үзенең иманы, гаделлеге, үзенең намуслы булуы, халыкчанлыгы белән алдагы тугры халифаларга бик якын торган. Гомәр Хижри җәдвәленең 61нче елында туа. Кечкенә вакытында Гомәрнең йөзенә атның аягы тиеп, ярасы кала. Бабасы Гомәр әле исән вакытта шундый төш күреп, бу төше турында кешеләргә сөйләгән була. "Минем нәселемдә бер егет туар, йөзендә ярасы булыр. Ул килгәч, җир өсте гаделлек һәм иминлек белән тулыр." Безнеңчә 717нче елда мөселманнарның әмире итеп Гомәр ибн Габдел-Газиз сайлана. Әлбәттә, ул әмирлек вазифасыннан, бу кадәр җаваплылыктан баш тарта. Әмма кешеләр аннан да лаеклы кеше таба алмаячакларын аңлап, аны барыбер ил башына куялар. Гомәр үзе яшьтән Мисырны калдырып, әтисенең өеннән чыгып, Мәдинәгә гыйлем алу өчен килә. Анда ул күп кенә сахабалар белән таныша, аларның гыйлемнәрен ала. Гомәрнең зирәк акылы, тирән белеме, аның тыйнаклыгы, гаделлеге турында күп сөйләргә була. Ләкин сезләр белән Гомәрдә булган иң затлы нәрсәләргә генә тукталып китәсем килә. Кешенең кем икәнен беләсең килсә, аңа дәрәҗә бир дигәннәр. Гомәрнең дә халифа дәрәҗәсенә ирешкәч,
ішендә качып яткан бик күп һәм кыйммәтле асыл ташлары өскә чыга. Гомәр ибн Габделгазиз халифәлеккә кадәр бик уңышлы сәүдәгәр була. Аның еллык керемен генә 40 000 динар, безнеңчә 180 килограмм алтын булган диләр. Бүген Рәсәйдә 1 грамм алтынны 1000 сумнан гына алсак та, ул салым идарәсенә еллык 180-200 миллион сум турында декларация тутырыр иде. Менә шушы кешегә халифәлек биргәч, ул өенә кайта. Хатыны Фатиманы чакырып, аңа түбәндәге сүзләрне әйтә. Фатима, мин синең ихтиярыңа куям. Әгәр теләсәң, әтиең янына кайт һәм алар белән яшә. Теләсәң, минем белән кал. Ләкин сиңа элгәре иркен тормыш булмас. Шул вакыт Фатима ире белән кала. Шул көннән Гомәр һәм аның гаиләсе өчен яңа тормыш башлана. Гомәр Габделгазиз улы халифә булгач та минбәргә менә һәм халкына шушы сүзләрне әйтә. Мин шушы вазифа белән сыналдым, ләкин аны үз теләгем белән алмадым. Үзегезгә башка әмир сайлагыз. Шул вакыт кешеләр бер тавыштан: "Юк, без бит сине сайладык, без сиңа ризабыз, безнең эшләребезне бәрәкәт белән алып бар", дип әйттеләр. Гомәр: "Әй кешеләр, безнең белән бергә булырга теләгән шушы 5 нәрсәдә бергә булсын. Юк икән, бездән аерылып китсен", диде. Беренчесе, безгә килеп җитә алмаучыларның ихтияҗларын, мәшәкатьләрен безгә ирештерсен. Икенчесе, изге эшләрдә безгә ярдәмче булсын. Өченчесе, без күреп бетермәгән нәрсәләрне күрсәтә белсен. Дүртенчесе, безгә килеп кемнеңдер гайбәтен сөйләп, кемнедер яманлап йөрмәсен. Бишенчесе, үзенә кагылмаган нәрсәләргә кереп, кысылып йөрмәсен. Еш кына җитәкчелеккә килгән кешеләр: "Бу вазифам белән мин ничек дөньямны арттырым икән?" дип кайгырган вакытта, Гомәр ибн Габделгазиз үзенә тапшырылган зур вазифаны мәңгелек йортындагы, ягъни ахирәттәге дәрәҗәсен арттыру өчен куллана. Гомәр гынахадан куркып һәр вакыт үз тирәсендә хикмәтле, гыйлемле киңәшчеләр тоткан. Ул һәр эшендә аларның файдалы нәсихәтләрен тыңлый торган булган. Вазифага килгәч тә, ул үз янына 3 зур галимне чакырып, алардан нәсихәт сорый. Аларның беренчесе Мөхәммәд ибн Кәгъб була. Ул Гомәргә, өлкән кешегә, әтиеңә, яшь кешегә, энеңә, сабыйларга, үз балаңа караган кебек кара, дип әйтә. Икенчесе Раҗа ибн Хайва була. Ул әмиргә, үзеңә теләгәнне кешеләргә телә, үзеңә теләмәгәнне башкаларга бирмә, дип нәсихәт кыла. Өченчесе Сәлим ибн Габдулла. Дөнья ләззәтләреннән ураза тот, әҗәлең ифтар булсын, үлгәч авыз ачарсың, дип әйтә. Билим һәм хикмәт иясе бу галим үзенең җитәкчесенә иртәдән кичкә кадәр түгел, юк, үлгәнче бөтен дөнья рәхәтләреннән ураза тотарга киңәш бирә. Үлем фәрештәсе килеп, җаныңны алгач, Раббың янына кунакка килгәч, менә шунда рәхәтләнеп авыз ачарсың, шунда ашарсың, дип әйтә. Субханалла, галим бу сүзләре белән үзенең җитәкчесенә, дөнья зиннәтләренә, дөнья байлыгына, дөнья дәрәҗәсенә алдана күрмә, дип нәсихәт бирә. Шулай итеп, Гомәр дөньядан уразага керә. Ул үзенең зиннәтле сарайын, йортын, бөтен байлыгын, хәтта затлы исле майларына кадәр сатып, бөтен акчасын казнага тапшыра. Аның үрнәгендә хатыны Фатима да шулай эшли. Сәүдәгәр вакытында әллә нинди затлы киемнәр киюче Гомәр иң гади киемнәргә күчә. Бер вакыт
ул җомга намазына соңга кала һәм ашыгып килеп җиткәч кешеләргә киемемне юган идем, шуның кипкәнен көтеп утырдым дип аклана. Бер вакыт кешеләр Гомәргә күчтәнәч итеп алма китерәләр. Гомәр ул күчтәнәчне кабул итми. Шул вакыт кешеләр аңа сөекле пәйгамбәребезгә дә бүләкләр китерделәр. Ул аларны кабул итә иде, диләр. Гомәр аларга: "Пәйгамбәребезгә бирелгәне бүләк булган, миңа бирелгәне ришвәт", дип җавап кайтарган. Тарихны шәхесләр ясый дигәннәр. Бер әмирнең дөнья байлыкларыннан уразага керүе сәбәпле Аллаһы Тәгалә аның бөтен халкына, аның дәүләтенә акылга сыймаслык байлык хәзинәләр, иминлек бәрәкәтләр бирә. Гомәр 2 ел һәм 5 ай гына идара итсә дә, шушы кыска гына вакыт эчендә дәүләткә шул кадәр ризык, бәрәкәт килә. Байлар үзләренең закат садакаларын чиста алтын белән биргәннәр. Әмма садакаларын кабул итәргә фақирләр таба алмаганнар. Үз вакытында сөекле пәйгамбәребез шундый сүзләр әйтеп калдырган. Шундый заманалар җитәр, байлар алтын белән садака бирергә теләрләр, ләкин алучы кешеләрне тапмый иза чигәрләр. Сөекле пәйгамбәребез әйткән сүзләр Гомәр ибн Габделгазиз вакытында чынга ашты. Шуннан да байлар садака бирү өчен фақирләрне эзләп иза чикте. Гадел халифа үз илендә яшәгән һәр сукырга, һәр авыруга казна хисабыннан махсус тәрбияче билгеләде. Иген чәчүчеләр, ашлык җыючылар уннан бер өлешен садака итеп бирергә, ягъни гышырын түләргә тиеш иде. Ләкин фақирләр икмәкне түгел, алтынны да кабул итмәделәр. Шул вакыт игенчеләрнең хәлен җиңеләйтү өчен Гомәр ибн Габделгазиз: "Мин идара иткән илдә хайваннар һәм кошлар да интегергә тиеш түгелләр", дип тау башларында махсус улаклар ясата. Кешеләр шушы гышырларын, ягъни ашлыкларын төяп, үзләренең закатларын шул улакларга алып килеп салганнар һәм байлар вахши кошларны, хайваннарны да ашата торган булганнар. Сөекле пәйгамбәребез үзенең бер хадисендә әйтте: "Кемнең тормышында бөтен ашкынулары, аның теләкләре һәм хыяллары дөнья тормышы, шушы дөнья байлыгы булса, Аллаһ аның фақирлеген күз алдына куяр. Ул күпме генә тырышса да фақирлектән котыла алмас. Аллаһ аның дөньясын таратыр, ул аны җыя-җыя тәмам хәлдән тайыр. Әмма күпме генә тырышса да Аллаһы Тәгалә тәкъдирендә язганыннан артыгын алмас. Ә кемнең тормышында бөтен ашкынулары, аның хыяллары мәңгелек йорты, ахирет булса, Аллаһ аның күңелен бай кылыр. Ул бер кайчан да кайгырмас, фақирлек, мискинлектән курыкмас. Аллаһ аның мал-мөлкәтен җайлап, җыештырып куяр һәм көннәрдән бер көнне дөнья башын аска иеп, аның каршына үзе килеп басар. Әҗәле килгәндә Гомәр ибн Габделгазизнең бары тик 17 динары, 17 алтын тәңкәсе була. Шуның 5-сенә ул үз кулы белән кәфенлек сатып ала, 2-сенә каберен казыта. Ахыр чиктә Гомәрнең һәр баласына 17шәр көмеш тәңкә дирһәм ирешә. Гадел ата аларга зиннәтле сарайлар, тау-тау алтын һәм көмешләр калдырмаса да, ул аларга изге тәрбия, хәерле үрнәк мирас итте. Аларга үзенең ишкерсез, ихлас дугаларын калдырды. Гомәр үлеп берничә елдан соң халифа булып торган Хишам ибн Габделмәлик үзеннән соң калдырган мирастан 11 баласының һәр кайсысына 1 миллион динар алтын тәңкә тигән диләр. Әмма балалары атадан калган, ягъни хавадан төшкән акчаны теләсә ничек туздырып бетерәләр һәм берничә елдан соң кешеләр
аларның хайыр сорашып йөргәнен күрәләр. Әмма гомернең бер генә бер баласының да бер кайчанда бер кемдә кешеләрдән соранып, теләнеп йөргәнен күргәне булмаган. Күпме аталар гомерләре буе мал, байлык җыеп, күпме кешеләрнең хакларына керәләр, күпмеләрне рәнҗетәләр, үзләреннән соң тау кадәр байлык калдыру эше белән бөтен гомерләрен үткәрәләр. Шул ук вакытта балаларына, оныкларына иман тәрбиясе бирергә вакыт тапмыйлар. Аталары үлгәч, аның байлыгын бүлешеп, үзара талашып, тамам сугышып бетәләр. Атаның исеме кирләнә, атаның рухы рәнҗетелә. Нәтиҗәдә ул байлыклар балаларга бер бәлә генә булып кала. Гомәр ибн Габделгазиз вафат булгач, мөселман өммәте генә түгел, ширкәүләрдә, храмнарда гыйбадәт кылучы монахлар да елыйлар. Чөнки кешелек шундый гадел һәм кешелекле булган зур җитәкчене югалта. Гомәр ибн Габделгазиз исә үзенең яраткан Раббысы янына авыз ачарга кунакка китә. Аллаһ аннан, аның гаиләсеннән разый булсын, һәрберебезгә имин тормыш, бәхет, сәгадәтләр насыйп итсен. Исән-имин булыгыз.